Бүген бездә кунакта Татарстанның иң танылган һәм иң өметле җырчысы Илгиз Мөхетдинов һәм аның гаиләсе һәм йөрәк җимешләре. Илгиз, синең өчен гаилә нәрсә? Байлык, зур байлык. Үзенә тынычлык, тыныч булган ир. Эштән кайтасың да, ниндидер шаугырлар килсә дә, ябышабып килгән булса да, барыбер ул тыныч чабулар, теге күңел тынычлыгы. Димәк, өйдә тәртип, барысы да исән сау. Менә өйләнер алдыннан ничек сайладың син хатынны? Шуны да әйтеп кит әле. Бәлки менә өйләнергә теләүчеләр, я синең ул киңәш буларак яңгырар. Күңелне тыңларга кирәк. Йөрәк белән күңелне. Теге бер-берсенә туры килергә тиеш бөтен нәрсә. Терәк булырга тиеш булырга тиеш. Үзең менә нәрсә үзең телисең, шуны үзең эшләргә тиеш аңа каршы. Әйме, чөнки менә теге ышанып торырга тиеш. Бер качан да кешенең сүзен тыңламыйча үз аңа ышанырга тиеш. Нәрсә шунда тора инде. Үзең көнче булма. Көнче булмасын сөйгән ярында шунсы да бар, чөнки бүгенге көндә төрле хәлләр булырга мөмкин. Бигрәк тә артист гаиләсендә, әйме? Бигрәк тә артист гаиләсендә төрле хәлләр булырга мөмкин. Ләкин ышанмыйча, теге бер-береңә ничектер терәк булмыйча авыр була. Ялганларга ярамый, иң мөһиме. Нинди булса да ничектер авыр булса да дөресен әйт инде. Ләгәсең икән, ләгә инде, дөресен әйт, иң мөһиме. Ялганларны. Ул белер, менә шундый машаллыкны эшләсәң дә, ялганнан әйтә бит. Дианага да сорау бирик әле. Диана, Илгизнең кайсы якларына иң беренче гашык булдың син? Доброта, наверное. Ну, из-за глазки красивые. Вот. Ну, вообще, Ильгиз просто он очень добрый, очень искренний, доверяет мне, что для меня это важно. Вот. Наверное, за это все. Вообще, просто люблю. Менә уртагызда Ризван. Ризванны тәрбияләгәндә нинди ниләргә таянасыз? Ул ничектер менә сүзләр белән аңлатып булмый, аны эшләп. Үзе бара. Кул ни кирәк булганда әбисендә теге артыгын кыланса, ама шунда нитсәме, ничектер адымнар эшләсә, улым, Ризван, әйтә Молодец. Молодец, я кулшабрак шалар. Әзер артист. Менә шулай итеп җырлатабыз да, бийтәбез дә, төннәрен без нәрсәсен күзәттек. Бер тапкыр машинада утырганнан соң нәрсәдер мыр-мыр килә бу. Ярамый икән нәрсәдер, шулай чукып китеп барадыр инде әйтәм, еш әйтеп. Игә кайткач шулай итеп яктырдык та, кулыма төртүн дә тегендә безнең теге шундый ночник. Анда көйләр уйната шунда, и теге мелодия бар инде. Тән, обычный колыбельный инде теге. Бу моның теге киенә туры килми, суза ижекләренә туры китереп, дип сузып барады. Ритм ягыннан бит нәрсәне тукый. Киен ит алмый, ритмына туры килә мәйтәм. Ага. Субханалла мәйтәм, бу машинада да шуны җырлап утырган инде үзенә. Истә калдырган да шуны көйләп утыра, җырлый. Җыга китеп. Менә шундый вакытларда шатланасың инде. Аякта тиргисең дә, күбрәк бүгенге көндә нитәсең инде. Теге әйдә, молодец дип теге куясың инде. Әйдә, була дип теге үзен канатландырырга тырышасың, чөнки адымнар эшли, диванга беренче тапкыр күтәреп баскач инде. Бирәктән каясың шатланыр, икенче яктан әйтәм, все, бу тынычлык дигән әйбер бетте. Тынычлык дигән әйберләр бетте, димәк булды. Шулай итеп теге ашау ягыннан нитәсең инде, нәрсәне күзәтеп торасың. Теге таблицалар бар бит, нәрсә ашатырга ярый, теге ул теге яңа әйберне ашаган идең, галочкасын куеп шатланасың инде. Көтеп ике көндән хәле чыкмас микән аллергиясе дип, шуңа шатланып торасың инде. Әле 3 яшькә хәтле, 1 яшькә хәтле менә шулайрак булырдыр инде. Иң авыры шул теге балалар бакчасына баргандадыр инде. Теге үзенең
яшьтәшләре белән аралашкан чакта дөрес куяргадыр инде. Каядыр бәми дә булмаска кирәк, каядыр йомшаграк та була ки, кыйнамыйча теге кызларны ничек саклап торырга, ул ни ират кеше булгач, барыбер һәм инде киләчәктә бәлки сеңлесеме, бәлки энекәше булыр дип, Ничек кыда кушсаң. ничек кызы күрсә инде Алла бирсә. Шуңа ул яктан да тәрбияләргә син уста, олысы бөтенләй. Диана, Илгизгә берничә сәгатькә үзең калдырып киткәнең бармы? Бар. Җыйна. Я вообще полностью доверяю. Бүгенге көндә теге творыкмы, шуны ашыйда күңеле тына, шул беләсең, 3 сәгать хәзер чабып тора да, димәк, күзләре ула башласа, тотасың да инде, җик булса китәсең, җокка китәсең, тагын 1 сәгать китә, 4 сәгать. Йокыдан торганнан соң тагын 1 сәгать бар, 5 сәгать, менә 5-6 сәгатькә чыгып китә алар. Теге театрга да шулай йөрибез без. Башта мин барып кайтам, яки Җаны барып кайта, менә шулай итеп бер-берсен итәбез. Бернинди авырлыклар да сизмисез, әйме? Юк, ул беләдер инде менә 6 айга хәтле. Мин нәрсә булсам да башта торырга туры килер, чөнки теге имзу ягыннан сез берничек тә булдырып булмый. Ул инде беренче 3 ай әнигә авыр. Анда әти кирәкми, анда әти теге мөмкинлек бергә генә тиеш. Мөмкинлек.